Хәерле көн, минем исемем Ләйсән, мин визажист. Бүген без сезнең белән җәйге макияж турында сөйләшеп китербез. Үзегез белгәнчә, җәй көне бизәнәсе бик килми, шуңа күрә мин сезгә бик гади һәм җиңелчә макияж күрсәтеп китермен. Иң элек без битебезне чистартудан башлыйбыз. Моның өчен тоник кулланабыз. Аннары инде икенче этап булып без бит тиресен нумландырабыз. Моның өчен без җиңелчә крем яисә мист кулланабыз. Аннан инде тональ крем битебезгә сөртәбез. Тональ кремнар җәй өчен текстурасы буенча авыррак, шуңа күрә мин сезгә BB кремнар кулланырга тәкъдим итәм. BB кремнарыгызның SPF дәрәҗәсе югары булсын, шул вакытта гына алар сезнең кояш нурларыннан битегезне саклаячак. Тональ кремны яисә BB кремны без помада ярдәмендә битебезгә сөртәбез. Сөрткән вакытта битнең уртасыннан башлагыз. Күз төпләрендәге сырылыкны бетерер өчен әз генә консилер кулланабыз. Консилерны сайлаган вакытта бер тонга бит төсеннән ачыграк булсын. Һәм аны бармаклар ярдәмендә күз төпләренә сөртәбез. Бит алмаларына әз генә румяна сөртсәк тә була. Румяна төсләрен сайлаганда алсу шафталу төсләргә йогынты ясагыз, чөнки кызган битегезгә алар сафлык китерер. Шулай ук әз генә хайлайтерда тидереп алабыз. Хайлайтерны бит яңагы өстенә, бурын очына, һәм шулай ук өске иреннең өске өлешенә тидерәбез. Җәй көнендә бит тирләргә мөмкин, шуңа күрә хайлайтер белән бик мавыкмагыз. Т-зонаны без кыршан белән сөртеп чыгабыз. Т-зонага безнең маңгай, борын һәм ияк керә. Җәйге макияжда крем кебек тиннәр кулланырга киңәш итәм. Аларны без бармак белән күз кабагы өстенә сөртеп чыгабыз. Аз кырфекләр инде шулай ук махсус помада ярдәмендә йөртеп чыгабыз. Җәйге макияжда нюд төсләрен кулланыгыз. Махсус помада ярдәмендә без коры тиннәр күз кабагына сөртеп чыгабыз. Карашыгызны ачып җибәрү өчен күз сөяге өстенә әз генә корректорда тидерәбез. Шулай корректорны аскы өлешенә дә әз генә тидерсәгез була. Бу безнең макияжны көне буена җиткерәчәк. Өске кірпікләр түбінә крем түстәге карандаш тидерәбез. Бу бізні, кірпікләрі бізні визуал күйі етіп көрсетешек. Кішкіне гына лайфхак сізге. Карандаш түсін сойлағанда нәк крем түсін олығыз, шынки жәйгі макияжда қораңғы, қора түсләр бік ауыр етіп көрінешеклер. Иннік сыртыр алдыннан иріннәрі бізні карандаш білен бұяп шығабыз. Бу безнең иннегебезне узаграк торуына ярдәм итә. Иреннәрегезне күпертебрәк күрсәтәсегез килсә икән, ирен уртасына
сыйыкша помада сүртәбез. Помада төсләрен сайлаганда жиләк җимес төсләрен сайлагыз. Макияжыбызны мист ярдәмендә тәмамлыйбыз. Мист безнең макияжны ныгытып чыгар. Җәй көннәрегез күңелле үтсен, матур булыгыз.